Исәмесез, сишәмбе яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы, алар белән мин Люциана Тфолина таныштырам. Бүген безнең программада. Үз йортына ут төртүдә гаепләнүче хатын эше буенча югары судта утырыш үтте. 7 кеше һәлак булган янгын сәбәпчесе дип шикләнелүче ана белән бәйле карар нинди? Бу хакта безнең материалда. Казанның Мәскәү базарына заманча сулыш өрәләр. Төрле мәдәни чаралар, фестивальләр, остаханәләр, лекциялар һәм башкалар алар барсы да монда узачак. Уңайлы сәүдә рәтләре һәм булачак күңел ачу үзәге белән Илдар Сафиуллин танышып кайтты. Нәтиҗәләр расланды. Признать выборы депутатов Государственного совета Республики Татарстан 7-го созыва по республиканскому избирательному округу и по 49 одномандатным избирательным округам состоявшимися и действительными. Партия вәкилләре сайлауда үзләренең нәтиҗәләрен ничек бәяли? Гөлнәс Сайфетдинова шул хакта. ТНВ яңа диджитал гасырга аяк баса. Хөрмәтле тамашачылар, бүгеннән без сезне әлеге яңа студиядан сәламлибез. Безнең каналда ачылган беренче виртуаль студияның мөмкинлекләре хакында Рүзәл Шарипов. Бүген иртән Россияга күпләп Украинаның пилотсыз очкычлары һөҗүм ясады. Оборона министрлыгы мәгълүматы буенча алар 144 дронны бәреп төшерә, 72-не Брянск өлкәсендә зарарсызландыралар. Шулай ук Тула, Курск, Воронеж һәм тагын берничә өлкәгә һөҗүм ясалган. Мәскәү өлкәсенең Раменский шәһәрендә күп фатирлы йортлар зыян күргән. Төбәк җитәкчелеге хәбәре буенча 46 яшьлек хатын үлгән, 3 кешене хастаханәгә салганнар. Вакытлыча яшәү пунктларына 43 кеше күчерелә. Иртәнге 7-дән Росавиация, Жуковский, Домодедово, Внуково һәм Казан аэропорты эшчәнлегенә вакытлыча чикләү кертте. 2 сагать дәвамында республиканың һава аланы самолетларны җибәрмәде, кабул итәргә дә рөхсәт юк иде. Соңгы тапкыр Казан аэропортын 28 августта яптылар. Направляющиеся в аэропорт Казань рейсы из Сочи, Новокузнецка и Кемерово. Сочи, Новокузнецк һәм Кемеровдан Казанга очучы самолетларны Түбән Кама, Самара, Ульяновскига җибәрәләр. Федераль авиация таләпләре нигезендә авиакомпания вәкилләре һәм аэропорт хезмәткәрләре пассажирлар белән эш алып барды. Кечкенә балалы кешеләргә махсус бүлмәләр тәкъдим ителде. Пилотсыз очкычларның һөҗүменнән соң Россия тикшерү комитеты җинаять эше кузгаткан. Тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкин җинаятның барлык сәбәпләрен җентекләп өйрәнергә куша. Бүген Татарстанның югары судында үз йортына ут төртүдә гаепләнгән Тукай районында яшәүче хатынның эшен карадылар. Утырыш ябык режимда узды. Исегезгә төшерәбез, узган елның июнендә Сәйит авылында гомер итүче Илмира Гарданова йортында янгын чыккан иде. Ут эчендә 7 кешенең гомере өзелә, 4-се үз балалары. Яңгын чыккан вакытта хуҗабикә өй эчендә булмаган. Соңрак белгечләр күмергә әйләнгән йорт урынында янып китүчән сыеклык билгеләрен таба. Илмира Гарданова кеше үтерүдә һәм милекне юк итүдә гаепләнә. Ул сак астына алынмаган, мин өйгә ут төртмәдем ди. Хатын кыз гаеплеме түгелме икәнен присяжный утырышчылар караячак. Онда катнашучыларны бүген сайлап алдылар. Казанның Мәскәү базары шәһәрендәге иң заманча урыннарның берсе булачак. Онда сату алу да оештырыла, ял да итәргә мөмкин. Хәзерге вакытта базарда төзекләндерү эшләре бара. Бердәге гүмбәз сыман бинаны быел көзен ачарга җыеналар. Яңарту эшләренә Санкт-Петербург компаниясын җәлеп иткәннәр. Казанның данлыклы базары ничек үзгәрә, ниләр юкка чыгачак һәм нәрсәләр саклап калына. Үз бакчаларында үстергән нигъмәтләрне сатучылар өчен урын булырмы? Буларны Илдар Сафиуллин белеп кайтты. Казанның Мәскәү базары 1976 елда төзелгән. Шул вакыттан бирле ул бу тирәдә яшәүчеләр генә түгел, гомумән башкала халкы өчен үзенә тартып тора торган сәүдә урыны. Һәм менә ярты гасырдан соң әлеге объектны төзекләндерергә, аңа заманча сулыш өргә уйлаганнар. Мәскәү базарының нәкъ уртасындагы гөмбәз сыман әлеге корылманы инде хәзер үк танырлык түгел. Подчеркнуть парадность и дать какую-то такую тень летней жаркой войны. Гөмбәз корылманың астында подвал сата торган азык-төлекне шунда саклаячаклар. Мәскәү базарын төзекләндерергә керешкәнче 7 кат үлчәп, 1 кат кисәргә туры килде ди Илсур Метшин.
Ларьки старые, все в собственности. Казандагы Мәскәү базары белән бәйле кыенлыклар бар. 90-нчы елларда кешеләрне эшли итү максатыннан мондагы мәйданнарны шәхси кулларга биргәннәр. Аларны кире кайтару безнең бурыч. Без шулай сөйләштек. Инвестор базарны тәртипкә китерә, ә без закон нигезендә тирә-юньдәге 13 объектны сүтеп алабыз. Алар урынында сквер булачак. Объектов, которые вокруг, мы их должны выкупить, обменяться. Төрле мәдәни чаралар, фестивальләр, остаханалар, лекциялар һәм башкалар алар барсы да монда узачак. Төзекләндерү эшләренең беренче этабында шушы бинаны яңартып кулланышка тапшырачаклар. Идән һәм диварларга мозаикалар белән милли бизәкләр төшерелгән. Базар элек-электән уралашу урыны булган, ул мөхит сакланачак диләр. Территория ачылачак. Димәк, монда һәр яктан килергә була. Менә бу палаткалар урынына, менә шушы без торган павильон урынына шундый заманча, ачык, баштан алып ахырына кадәр эшли торган аңлаешлы базар булачак. Беренче катта авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре җитештергән товарлар сатылачак, ә икенче катта сатып алучыларның күз алдында ук төрле ризыклар пешереп бирәләр. Бирдә бер үк вакытта 300-дән артык кеше туклана ала. Пространство торгового зала будет зонировано. Сәүдә залы төрле мәйданнарга бүленәчәк. Азык-төлек сата торган урыннар, анда колбаса, сыр, сөт тәкъдим ителәчәк. Икенче җирдә яшелчә, җиләк, җимеш, балык, ит сата торган сәүдә нукталары булачак. И будут зоны мясные. Инженер челтәрләрен тулысынча яңартканнар, тәрәзәләр алыштырылган, гөмбәзне ныгытканнар, бинаның фасадын төзекләндерү дәвам итә. Монда сату алудан тыш ял итү урынында була. Янәшәдә генә амфитеатрлы сквер төзелә. Серьезно поработали над логистикой пространств. Монда килүче кешеләргә уңайлы булсын өчен җәяүлеләр юллары да башкача ясала. Метродан чыгучылар, җәмәгать транспорты тукталышыннан килүчеләр, декабристлар урамы ягыннан туп-туры керә алачак. Машина белән килүчеләр өчен парковка булдырыла. Урамда ел әйләнәсе сату итү өчен җылытыла торган павильоннар һәм ярминкә урыны төзелә. Хәзерге искеләре сүтелә. Наши сторожилы, эти прекрасные бабушки, которые сейчас торгуют на рынке, мы их переместим в новый красивый павильон. Монда даими йөрүче кешеләр Мәскәү базарын яңарталар дигән хәбәрне сөенеп кабул иткән. Шул базарга гына йөрим, бит инде яратам да шунда йөргә. Шул базарны йөргә яратам, шунда кидергә яратам. Базар гына булып калсын, самыйларны безгә монда якын төшергә, әйберләр алырга бетнесе. Базардагы гөмбәз бина быел ачылачак диләр. Әлегә төгәл вакыты билгеле түгел. Базар янындагы скверны киләсе елга төзергә ниятлиләр. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Яңа төзелгән фатир һәм йортларны сатып алучылар Татарстанда июнь ае белән чагыштырганда 3 тапкырга кимегән. Ташламалы ипотека бетерелү, төп ставканың артуы шуны нәтиҗәгә китерә. Кыенлыктан шуның нинди юлларын тәкъдим итәләр? Бу хакта Реальное время интернет газетасындагы мәкаләдән белә аласыз. Бердәм Россия сайлауда җиңүне зур җаваплылыкты. КПРФ икенче партия статусын саклап калганга сөенә. ЛДПР киләсе сайлауда 5%-тан артыграк тавыш җыярга өметләнә. Татарстан Дәүләт Советының сайлау нәтиҗәсе буенча фирка вәкилләре бүген үз фикерен җиткерде. Алар үзәк сайлау комиссиясе утырышында катнашты. Бирдә сайлауга рәсми нәтиҗәне расладылар. Яңа парламентка 99 депутат сайлана. День голосования от политических партий, их уполномоченных представителей кандидатов на выбор депутатов Государственного совета жалоб не поступало. Үзәк сайлау комиссиясе рәисе тавыш бирү кампаниясенә нәтиҗә ясый. Бүген рәсми утырыш һәм ул сайлауда катнашкан сәяси партия вәкилләре белән берлектә уза. Я предлагаю проголосовать за предложенный проект решения, признать выборы депутатов Государственного совета Республики Татарстан 7-го созыва по республиканскому избирательному округу и по 49 одномандатным избирательным округам состоявшимися и действительными. Яңа парламентка 99 кеше сайлана, 50-се партия исемлеге, 49-ы бер мандатлы округлар буенча. Партия исемлегеннән депутат булу өчен 5%-тан артык тавыш җыярга кирәк иде. Моңа Бердәм Россия белән КПРФ кына ирешә алды. Урыннар процент буенча бүленә. Бердәм Россиядә 86 мандат, КПРФта 6, икешәр урын ЛДПР белән Новые люди партияләрендә. Гадел Россия патриотлар дөрестлеге өчен фиркасына 1 урын. Шулай ук парламентка үз-үзен тәкъдим иткән 2 кеше үтә. Единая Россия избирательная кампания прошла на высокоорганизованном уровне. Бердәм Россия сайлау кампаниясын югары дәрәҗәдә үткәрде. Сайлаучыларның төп исемлек буенча да, бер мандатлы округлар буенча да безнең фирка өчен күп тавыш бирүе куандыра. По республиканскому списку, так и по одномандатным округам. Сохранили, дибайтик, 6 депутатны. Алда көннәрдә безнең партия үзенең заседаниеларын үткәрәчәк, более ачык һәм более детально будем
караячакбыз ул язылган цифрларны. Мы очень довольны результатом. Нәтиҗә белән канәгать, бер мандатлы округ буенча партиядән 2 кандидат депутат булды. Әлбәттә, партия исемлеге буенча да узасы килә. Бу юнәлештә эшне дәвам итәрбез. Результат мы оцениваем очень хороший. Сайлау нәтиҗәсен яхшы дип саныйм. Татарстанда ЛДПР тарихында беренче тапкыр 4% алдык. 2 кандидат депутат булды. Киләсе сайлауда 5% узарбыз дип уйлыйм. Справедливая Россия оценивает свои результаты как минимум не хуже, чем в 2019 году. Гадел Россия нәтиҗәне уңай бәяли. 2019 елдагы кебек сайлаучылар ышанычын белдерде. Бездән Дәүләт Советына бер депутат булачак. Хотим выразить огромную благодарность избирательному штабу. Иң күп тавыш җыйган 2 партия сайлауга аерым нәтиҗә ясады. Бердәм Россиянең Генераль Советы утырышында Фәрит Мөхәммәтшин видео элемтә аша катнаша. Татарстанда алар 76% җыйды, ил буенча уртача күрсәткеч 64. Фәрит Мөхәммәтшин бу зур җаваплылык ди. То, что из 100 депутатов 86 избраны от партии «Единая Россия», это очень большая ответственность. Люди верят, доверяют, ну и, конечно, надеются. КПРФ партиясе бүген матбугат очрашуы үткәрде. Җыйган тавышлар саны буенча алар 2нче урында 10,5%, илдә 2нче партия статусын кабат раслый алдык диләр. Татарстан показал пример на этих выборах. Татарстан бу сайлауда үрнәк күрсәтте. Моны Мәскәүдә КПРФның йомгаклау матбугат конференциясендә дә билгеләп үттеләр. Берничә көн сайлаган төбәкләр белән чагыштырып карасак, Татарстанда бер көн эчендә сайлау оешкан төстә узды. Дәүләт Советының президиум утырышы бу атнада планлаштырыла, анда беренче сессия узачак көнне билгеләячәкләр. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. 8 сентябрьдә гаилә белән сайлыйбыз дигән фото конкурста җиңеп автомобиль отучы гаиләгә бүген ачкыч тапшырдылар. Машина безнең каналдагы телемарафонда турыдан-туры эфирда уйнатылды. Бу Татарстанда бердәм тавыш бирү көнендә төп бүләк иде. Барлыгы 93 мең гаилә фото конкурста катнашкан. Бәхет, Опастан, Лилия һәм Руслан Ромачковларга елмая. Ромачковлар 8 сентябрь иртәсендә сайлауга барып фотога төшә, аны социаль челтәргә урнаштыра, яки өчен куанычлы хәбәр килеп ирешә. Лилия белән Руслан гаилә белән сайлыйбыз фото конкурсы җиңүчеләре. Лада Веста автомобиле аларныкы. Руслан белән Лилия 16 ел бергә гомер итә. Гаилә башлыгы янгын сүндерүче булып эшләгән. Хатыны Опас башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары. 3 бала тәрбиялиләр, 2 кызлары мәктәптә укый, ә уллары бакчага йөри. Җиңүчеләрнең исемнәрен игълан иткән вакытта Руслан мунчада булган. Телефонына күп шалтыратулар һәм хәбәрләр килгәч, янгын чыккан дип уйлаган. Балалар шуып керделәр. Алар күреп алдыганнарда, и безгә шундый радостный хәбәр җиткезделәр. Хәбәр җиткезделәр. Шуннан без ишандык инде. Фотоконкурста катнашырга аларга уртанчы кызлары тәкъдим итә, чөнки iPhone утарга өметләнгән була. Аларны тагын да кыйммәтле приз көтеп торган. Беренче хотел iPhone выиграть, и они әйттем инде, әни, бу конкурста катнашабыз дидем инде, апа белән шаһит булдык инде, и без не могли это все себе оставить. Так получилось, что мы машину выиграли. Татар бит тотып карамыйча ышанмый дигән кебек, шуңа күрә ышанмадык. Ну, аннарсын инде менә совремин дигән кебек уже ниндидер. Шуннан да без аттык дигән хисләр уянды инде. Машинаны дәүләт автоинспекциясендә теркәп номерлар алгач, гаиләләре белән ял итәргә барырга планлаштыралар. Бүген гаилә Опаска якыннарын сөендерергә ашыкты. Балалар көтәләр безне, әтинәр көтәләр. Бу шатлыклы хәбәребез белән калганнар белән, туганнар белән, дуслар белән уртаклашабыз. Инзилә Хөсәйнова, Гөлназ Гыниятова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. 2 көн барган Халыкара Казан Digital Week халыкара форумында уртак хезмәттәшлек турында 50 килешү имзаланган. Бүген Казан Экспода узган ябылыш тантанасында әлеге вакыйгага имза ясадылар. Анда Россиянең цифрлы үсеш, элемтә һәм массу күләм коммуникациялар министры Максут Шадаев һәм Татарстан премьер-министры Алексей Песошин катнашты. Монда иң алдынгы фәнни хезмәт авторлары, хакатон җиңүчеләре диплом һәм сертификатлар белән бүләкләнде. Форумны актив рәвештә яктырткан өчен массу күләм мәгълүмат чараларын аерым номинациядә хөрмәтләделәр. ТНВ каналы генераль директоры Илшат Әминов форумны оештыру комитетының рәхмәт хаты белән бүләкләнде. На сцену приглашается генеральный директор ТРК «Новый век» Илшат Юнусович Аминов. Немножко грустный момент, время закрытия форума, работа и на стендах, и на сессиях кипела прям
Бик зур эш башкарылган. Без форум төгәлләнгәннән соң Татарстан рәисе белән берлектә күрсәтмәләр бирергә дип сөйләштек. Аның беренчесе киләсе елга да форумга килегез, ул тагын да кызыклырак булачак. Форумда 64 илдән 18 меңнән артык кеше катнашкан. 4000 квадрат метрлы күргәзмәдә 200 артык IT компания үз эшләнмәләрен тәкъдим итте. 100-гә якын тематик секциядә 600 белгеч чыгыш ясады. Форумда башкарылган эш Россия сәнәгате һәм фәнни үсешенә зур этәргеч ясаячак белгечләр. Иртәгә форумда катнашучылар өчен мәдәни экскурсия оештырылачак. 26 сентябрьдә Иннополиста БРИКС илләренең элемтә һәм мәгълүматлаштыру министрлары очрашуы узарга тиеш. Особое внимание уделено кибербезопасности. Были проведены секции, круглые столы на тему защиты критической информационной инфраструктуры и разработок в области искусственного интеллекта для предотвращения кибератак. В рамках секций были рассмотрены различные вопросы от интеллектуальных транспортных систем до цифровизации государственных услуг. Казан Digital Week форумында Татарстанның сәламәтлек саклау тармагын цифрлаштыру турында да сөйләделәр. Республикада радиологик дата үзәк эшләп килә. Андагы технологиялар табибларга медицина тикшерү нәтиҗәләрен анализларга ярдәм итә. Шул рәвешле авыруларны ачыклауның сыйфаты яхшыра. Бер ай эчендә 9 меңнән артык тикшерү үткәреп була. Борынгы йортларның диварларындагы күзгә күренми торган ярыкларны ачыклау өчен лазерлы сканерлар, архитектур үзенчәлекләрен торгызу өчен 3D принтерлар, археология һәм архитектура объектларын тикшерә торган пилотсыз очу аппаратлары. Мондый заманча яңа техниканы бүген Казанда тәкъдим иттеләр. Башкалада тарихи мирас һәйкәлләрен сакларга һәм өйрәнергә ярдәм итүче цифрлы җиһазлар күргәзмәсе ачылды. Аны Татарстан премьер-министры урынбасары Ләйлә Фазлыева карады. Бу күргәзмә «Мирас цифрда саклана» дип аталган ил күләм фәнни гамәли конференция вакытында оештырылган. Мәдәни объектларга анализ ясарга булыша, бу оборудование кулланыла, тизрәк обследование ясарга, нәтиҗәләррәк ясатырга булыша. Архитекторлар, геологлар, реставраторлар конференцияга Россиянең 40 төбәгеннән 150 белгеч җыелды. Төп игътибар мәдәни мирасны исәпкә алу һәм архивны цифрлаштыруга бирелә. Мәдәни мирас объектларын саклау буенча комитеттагы 15 хезмәт инде электрон форматка күчкән. Бу эшне шактый тизләтә диләр. Татарстан белгечләре мәдәни мирас объектлары дип аталган автоматлаштырылган системаны булдыру турында сүз алып бара. Аның ярдәмендә теләгән һәркем тарихи объектлар турында мәгълүмат белә алачак. Ул махсус системага туплана һәм шунда сакланачак. На самом деле очень интересная тема. Элек кәгазьгә генә язылган мәгълүматны цифрлаштыру, аны электрон форматка күчерү бик кирәкле эш. Моның өчен яңа алымнар, ысуллар уйлап табарга кирәк. Бүгенге көндә барлык тармакларда да мондый эш башкарылырга тиеш. Контроль, наблюдение, которое осуществляется с помощью цифрового оборудования. Цифрлы технологиялар кеше күзенә караганда төгәлрәк күрә, тарихи мирас объектларын алар ярдәмендә күзәтү һәм саклау ышанычлырак. Үткәнне истә тотып, яңа алымнарны кулланып, киләчәкне саклау безнең максат. В расчете на то, что все это сохранится в будущем. Диджитал технологиялар хәзер тормышның барлык өлкәләренә дә үтеп керә. Бүген ТНВ шушы яңа дәвергә аяк басты. Беренче тапшыру татарлар виртуаль студияда төшерелә башлады. Хәзер зур декорацияләргә алмашка IT технологиялар һәм ясалма интеллект көче килә. Әлегә мондый мөмкинлек төбәк дәрәҗәсендә эшләүче бер телевидениедә дә юк. Яңа студияның тамашачы күзеннән яшеренгән якларын Рүзәл Шәрипов күрсәтер. Хөрмәтле тамашачылар, бүгеннән без сезне әлеге яңа студиядан сәламлибез. ТНВның виртуаль студиясында төшерелгән беренче тарихка кереп калачак тапшыру бу. Алып баручының артында Казан манзарасы, җир шары әйләнә, өстәлгә милли бизәкләр төшерелгән. Чынлыкта исә журналист яшел япма, телевидение телендә әйтсәк, хромаки тарттырылган бүлмәдә басып тора. Калган барысы да виртуаль студияның иҗат җимеше. Дөресен генә әйткәндә, яңа эш бит инде ул һәр вакыт куркыта. Нинди зур җаваплылык безнең өстә әлеге көннәрдә. Никадәр мөмкинлек, никадәр матур тапшырулар күрсәтә алачакбыз үзебезнең яраткан тамашачыларыбызга, кадерле татарларыбызга. Әлеге студиягә туфлинең үкчәсенә йомшак тышлык киертеп кенә керергә ярый. Юкса махсус өслеккә зыян килергә мөмкин. Кызыл, яшел кием киергә ярамый. Монысы инде тамашачы күрәсе сурәтнең сыйфаты өчен зарур.
Біздің студияда 3 камера орнатылған, алар артынан бір оператор эшли. Барысы да роботлаштырылган, хәтта оператор да камера белән читтән торып идарә итә. Дизайнны булдыру өчен иң заманча җайланмалар урнаштырылган. Мондый алымнарны элек кино һәм компьютер уеннарын ясаганда гына кулланганнар. Бу ярты елга сузылган катлаулы хезмәт нәтиҗәсе. Данная студия позволяет Әлеге студияда без алып баручыны төрле 3D модельләр фонында төшерә алабыз. Аларны рәсем ясаган кебек алдан әзерләп тә, тапшыру яздырган вакытта да көйләп була. Безнең өчен иң мөһиме ут яхшы куелып, журналистның кыяфәтенә үзгәреш килмәсен. Тамашачы экранга карап безгә ышанырга тиеш. Студияның мәйданы нибары 45 квадрат метр, әмма аның мөмкинлекләрен шиксез дияргә була. Мәсәлән, хәзер мин таулар арасында табигать кочагында басып торам. Биеклеге куркыта хәтта. 1 секунд эчендә мин инде опера театры сәхнәсендә басып торам. Мине күрәсезме? Һәм инде сәяхәтебезнең соңгы ноктасы борынгы хан сарае. Элек кешеләрнең ничек һәм кайда яшәгәнен әле ничек күрер идек икән? ТНВ заманча студия барлыкка килгән бердән-бер төбәк телевидениесе. Әлегә мондый мөмкинлек бары тик беренче һәм Россия сегодня каналларында гына бар. ТНВдагы студияны алар белән эшләгән белгечләр җиһазландырырга ярдәм итә. Съездили на экскурсии, посмотрели, как... Без башта Мәскәүдәге студия белән таныштык. Февральдә аны җиһазландырган компания белән килешү төзеп, үзебездә башладык. Тора-бара безне Мәскәү белгечләре килеп өйрәтте. Виртуаль студияны 7 ай буе төзегәннәр. Ул ТНВның төп студиясын бушатырга ярдәм итәчәк. Безнең студиябызда 45-тән артык тапшыру яздырыла, һәм моның өчен бары тик бер генә студиябыз бар иде. Безнең бүтән декорацияларны без шулай ук монда саклыйдык. Монда инде декорацияларның да байлыгы күбрәк, монда инде мөмкинлекләр дә күбрәк, вакыт та күбрәк. Әкренләп ниндер Татарстан брендларын җанландырдык. КАМАЗ, мәсәлән, Дакарда җиңеп кайткан безнең КАМАЗыбыз үтеп китергә мөмкин име? Нефть скважиналары барлыкка килде. ТНВ җитәкчесе Илшат Аминов коллективны бүгенге беренче адымы белән котлады. Хәзер безнең алда яңа зур үзләштерәсе мөмкинлекләр тора диде. Яңа виртуаль студия у менә шул диджитал дөньяга керү дигән сүз. Менә ракеталар да очачак, машиналар да үтәчәк, самолетлар да очачак ведущий белән бергә. Миңа да укырга кирәк. Режиссерларга, операторларга, безнең компьютерный график эшли торган кешеләргә. Менә без аз гына ачтык ишекне. Анда мотор итеп эшләр өчен әле бик күп көч куярга кирәк. Виртуаль студияның өйрәнелеп бетмәгән яклары әле бихисап. Ел ярым эчендә аны тулы көченә эшләтеп җибәреп, башка тапшыруларны да шушында төшерә башларга ниятлиләр. Рүзәл Шарипов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Казанда Алтын мөнбәр фестивале бара. Бүген тамашачылар белән Төркиянең танылган кино һәм театр артисты Фатих Айхан очрашты. Аның Казанга беренче килүе. Иҗат әһле кино сәнгатының нинди кызыклы үзенчәлекләре турында сөйләде һәм нигә ул безнең башкалага күченергә әзер. Булар хакында Алия Сабирова. Танылган түрек артисты Фатих Айханны алкышлар белән каршы алулар. Залда «Основание Осман» һәм «Великолепный век», «Империя көсем» сериаллары буенча аны яратып өлгергән тамашачы. Күпләр белмидер дә мөгаен, әмма иҗат юлын ул театрдан башлаган. Сәхнәдә 25 ел. Ama benim için aşk tiyatro. Кино һәм театр тормагынны кайрыла. Сәхнәдә уйнавы күбрәк ошый. 9 яшымда ук әни өчен төрле тамашалар күрсәтә идем. Аннан соң курслар үттем. Театр күңел өчен булса, кино акча эшләү ысулы гына минем өчен. Башкалада да аны театрларның күплелеге гаҗәпләндергән. Бездә сәнгать үсешенә зур игътибар бирелүен әйтә. Казанга күченергә дә әзер минди Фатих. Sanırım burada yaşayabilirim. Возможно, я бы даже хотела здесь жить. Сорауларның күпчелеге артистның «Основание Осман» сериалында катнашуына бәйле. Бу иң катлаулы проектларның берсе ди ул. Костюмнарда тимер детальләр, экрандагы ризык өчен кылычлар үткен дип белдерде. Шулай берсендә җәрәхәтләнгән дә. Сериалда катнашкан атлар белән бәйле кызыклы хәл турында да сөйләде. Diriliş Ertuğrul'dan Һәр артистның фильмда үзенең аты була, аны алмаштырмыйлар. Минекенең исеме скандал. Кайбер атлар инде тәҗрибәле, режиссерларның буйрукларын өйрәнеп беткәннәр. Шулай берсендә съемкалар тамам дигәч, кирделәр дә киттеләр. Тамашачының да сораулары күп, төрекчә дә бирәләр. Төп сорау ни өчен төрек сериаллары бөтен дөньяда танылган, аеруча Россия халкы арасында. iklim olarak farklı. Беренче чиратта тарих һәм мәдәният берләштерә безне. Шулай ук фильмнар сыйфатлы, заманча технологиялар кулланыла. Музыкасы белән дә җәлеп итә. Артистның шигырьләре турында да сорыйлар, җырларга һәм биергә ярата, рәсем ясый икән. Күптән түгел аның карикатуралар күргәзмәсе ачылган. Пусть жизнь наша будет сладкой.
Татарларның кунакчыллыгын күрсәтеп, бүләк буларак милли ризык чәк-чәк бирделәр. Очрашудан соң аның белән фотога төшү өчен зур чират җыелды. Türk seriallары соңгы вакытларда бик популяр булды. Миңа якын һәм дә тарихи. Алтын мөнбәр кинофестивалендә иртәгә көне буе фильмнар күрсәтеләчәк. Кичен аның ябылу тантанасы көтелә. Алия Сабирова, Альбина Минаева, Яңа Гасыр каналы. Бу сишәмбе хәбәрләре иде. Хәзер реклама, аннан соң Рәүф Шакиров сезне һава торышы белән таныштырыр. Ә мин исә саубуллашам. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров. Якын көннәрдә Татарстан антициклон көнбатыш перифериясендә урнашачак. Ә хәзер кызыклы мәгълүмат. Данил Мастер күңелгә силәгән корпус җиһазларын җитештерә. Сентябрь аенда гына кухня гарнитурына заказ биргәндә юдыргыч, ә шкафка чалбар илгеч бүләккә. Тулырак мәгълүматны Казандагы 267-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча Орча, Балтач, Яшел Үзәндә болытлы, явым-төшемсез. Көндез температура +24-26, төнлә +16-18 градус. Буа, Апас, Фабишта да болытлы, явым-төшемсез. Көндез 25-27, төнлә 15-19 градус жылы. Чиста, Яңа Шишмә һәм Мамадышта болытлы, яңгырсыз булачак. Температура көндез 25-28, төнлә 15-18 градус. Түбәнкама, Әгерҗе, Актанышта да болытлар куйырган. Әмма явым-төшем фаразланмый. Температура көндез 24-25, төнлә 15-16 градус жылы. Азнакай, Леногорск һәм Урусуда явым-төшемсез. Болытлы һава көтелә. Көндез температура 25-27 градус, төнлә 14-16 градус жылы. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә кояш фаразланмый, явым-төшем дә булмый. Зиядә көндез 25, төнлә 18 градус жылы. Болытлы булачак, яңгыр көтелмей. Булгарда көндез 26 градус, төнлә 17 градус. Монда да болытлы, явым-төшемсез. Алабугада температура көндез 25 градус, төнлә 15 градус. Кояш та, яңгыр да фаразланмыйлар. Күзлексез ерактан да, якында да яхшы күрергә телисезме? Катарактаның дәвалауның заманча ысулы. Хрусталикны премиум классы линзага алмаштыру. Республика клиник офтальмология хастаханәсе. Казан, Бутлеров урамы 14. Тулырак мәгълүматны 528-02-02 телефонына шалтыратып белергә мөмкин. Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые Горки». 2-677-677. Горки Әмәт парк янәшәсендә Горки метро станциясы янында сезнең өчен Новые Горки торак комплексында кирпичтән төзелгән йортта махсус дизайнда эшләнелгән һәм white box ремонты белән фатирлар тәкъдим ителә. Тулырак мәгълүматны 2-677-677 телефонына аша шалтыратып белә аласыз. Грань төзелеш компаниясы. Казанда көне буе күк йөзен болытлар каплап торачак, әмма яңгыр вәгъдә итмиләр. Көндез 26, төнлә 20 градус жылы булачак. Атмосфера басымы югары булып кала. Ул төркемеш баганасының 762 мм тәшкил итәчәк. Җил көньяк-көнчыгыштан секундына 3,5 метрдан артык. Дымлылык 41%. Магнит кыры тотрыксыз. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.